Хәерле кич мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы һәм безнең тапшыруыбызның кунагы педагогия фәннәре кандидаты, Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе Раил Шәмсетдинов. Раил, хәерле кич. Сәлам Айдар, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Раил, әлбәттә инде беренче сорауыбыз традицион рәвештә булыр. Ул синең шишмә башыңа, балачаңа шу зур дәүләт эшләренә тотынганчы башланган тормышың турында. Кайда, ничегрәк башланды ул? Гомумән бөтен эштә ул минемчә гаиләдән башлана. Ничектер әтиемне тәрбиясеннән, менә минем дә калган теге киләчәктәге хәзерге эшләрем барсы да алар әтиәни тәрбиясеннән. Мин һәр вакытта да кичкенәдән үк инде әтиәнидән барлык әйберне дә сорап, алар белән киңәшеп, алар белән уртаклашканнан соң гына эшлим. Хәзерге вакытта да менә үземә 35 яшь булса, мин алар белән киңәшеп, бөтен әйберләрне дә алардан сораганнан соң гына эшлим. Икенчесе инде ул әлбәттә минем уйлавымча ул мәктәп тәрбиясе. Син мәктәптә ничек тәрбияләгәнсең, синең укытучыларың, синең класс җитәкчеләрең сине ничек тәрбияләгән, менә шуннан киләдер дип әйтәм. Менә шулар бөтенесе бергә эшләнеп, бөтенесе бергә миңа тәрбиягә, теге характерга салынганнан соң, мин инде үземне иң беренче чиратта укытучы итеп, шул юл белән киттем. Чөнки үзең туплаган белемне, үзең туплаган тәҗрибәне син нәрсәгә дә салырга тиеш. Син аның белән уртаклаша белергә тиеш. Ничек уртаклашырга була? Әлбәттә инде иң беренчесе ул укытучы булып. Шуңа күрә мин инде менә үзем хәзер 13 ел укытучы булып эшлим. Һәм моңа бик сөенәм, укытучыларга үземнең тәҗрибәмне, үземнең белемемне таратам. Инде икенчедән, ул бит инде ничектер үзеңә менә тәрбия салдылар, минем әтиәнием. Син шулай шул тәрбияне үзеңнең балаларыңа да салырга тиеш. Әлбәттә, минем менә 2нче класста малаем укый, малаем үсеп килә. Аллага шөкер, мин аңа да менә шушы тәрбияне салам. Шуңа күрә барлык тамашачыларга да әйтәсем килә, менә шул белгән белемеңне тәҗрибәң белән уртаклашырга бердә уялмаска кирәк, аны жәлләмәскә кирәк, кешегә бирергә. Һәм менә син шулай эшләгәндә генә синең киләчәктә анда сәясәт өлкәсендә дә, гомумән эшеңдә дә уңышлар булыр дип уйлыйм. Раил, чыннан да безнең бик дәрәҗәле бизнесменнарыбыз дәүләт фән эшлекләрендә әйтә, белгәнеңне кешегә тапшыра бер. Шул вакытта синең буш чынаягың тагын да тула торыр ди. Бу бер юнәлеше шул булса, икенче юнәлеше син белгән тәҗрибәңне уртаклашканнан соң, син башка кешеләрне дә әйтик инде акыллырак ясыйсың, фикерлерәк ясыйсың. Алар инде үз чиратында башка кешеләргә дә таратса, гомумән синең авылың, шәһәрең, илең тагын да матуррак һәм көчлерәк була дигән сүз бит инде бу. Раил, тагын очраклы сорау түгел. Менә сезнең аккаунтыгызны Instagramда, ВКонтактеда күзәтеп барабыз. Әле монда, әле тегендә гаиләгә вакыт ничек табасың? Беренчедән менә бу Instagram дигәндә берәйберне әйтәсем килә, менә шушы беренче сорауга теге йомгак ясап инде. Син ничек тарата аласың белемеңне, фикереңне? Менә шушы социаль челтәрләр аша иң беренче дип уйлыйм. Хәзерге вакытта без информацион технологиялар белән яшибез. Социаль челтәрләр бик алга киткән. Шуңа күрә менә син үзеңнең фикереңне, үзеңнең әйтик сөйләмеңне, кайда булганыңны социаль челтәр аша кешегә җиткезә алсаң, бу үзе бер менә шушындый актуаль форма булып тора. Инде теге төрле җирләрдә булырга туры килә. Мәсәлән, Күллиятте дә эшлим бит инде укытучы булып, дәүләт эшләрендә дә катнашам, ярдәмче булып депутатның. Шуңа күрә менә монда ниндидер бер баланс табырга кирәк. Тормыш иптәшем әйтә, өйгә соң кайтасың ди, вакытың җитми ди. Ничектер ял көннәрендә менә анда бакчага кайтып дачага дип әйтәбез инде, менә шуны ничектер компенсировать итәргә мин тырышам инде. Әлбәттә, инде хәзер менә информацион технологиялар дигәндә телефон бар, WhatsApp бар, анда видеосвязь бар. Малайны любой вакытта, теге буш вакыт булганда да шалтыратып, малай белән сөйләшеп аласың. Улым, сәлам, ничек хәлләр? Киңәшләреңне бирәсең, эшләрен эшләдеңме дип сорап алсаң да, бу үзе дә бер менә шушындый аралашу, тәрбия формасы булып тора. Монда бер ниндидә теге тыгызлык юктыр дип әйтәсем килә. Раил, синең төп эшеңә дә әйләнеп кайтыйк. Син информатика укытучысы буларак билгеле. Менә әле күптән түгел генә сиңа кагылышлы сюжет карап алдым. Син менә шушы мәсьәләләрне, интернетны камилләштерү, укытучыларның проблемаларын хәл итү мәсьәләләрен бу юнәлештә сөйләп итә фикерләрен. Укытучы булу ул бер теге балаларга, студентларга Айдар, мин аны ничектер үрнәк дип саныйм. Һәм үрнәкне менә күрсәтүнең формалары бар. Син укытучыларга әйттең, килдең дә, менә мин сезнең укытучыгыз, әйдәгез мине тыңлагыз дип берничек тә әйтә алмассың. Син аларга иң беренче чиратта укытучы авторитет булырга тиеш. Син авторитет булганда гына алар сине тыңлаячаклар. Чөнки 5 ел вузны бетердең дә, диплом алдың да, син
нинди укытучы? Мин аны ышанамыйм. Син тәҗрибәле укытучы буларга тиешсең. Тәҗрибәне ничек алырга була? Менә төрле үзең дә укытучы буларак конкурсларда катнашып. Менә мин мәсәлән 2013 елда ел укытучысы булдым. Урта специаль белем бирү учреждениеләре арасында 14 елда Россия күләмендә ел укытучысы булдым. Менә шуны минем укучыларым белеп торалар. Алар аңа карыйлар. Димәк бу шундый әйтик дәрәҗәгә ирешкән икән, шунда җиңә алган икән, димәк безгә белем дә бирә ала. Шуңа күрә минем әйтик укытучының авторитеты зуррак, алар мине тыңлыйлар. Бу бер формасы булса, икенче формасы инде ул менә син әйтеп киткән шушы интернет өлкәсендәге формалар. Бу инде дистанцион укыту дип әйтәбез бит инде без. Менә нинди генә шыр булса да, тыныч вакытманда или әйтик синең вакытың җитмәү сәбәпле син дистанцион формага һәр вакытта әзер булырга тиештер дип әйтәсем килә. Чөнки балалар хәзерге вакытта менә син сөйләгәнне генә тыңларга бик яратмыйлар. Аларга укытуның яңа формалары кирәк. Яңа формасы менә шушы дистанцион форма. Син өйдә утырганда да, бакчада булганда да, или гомумән анда бер җирдә кафеда ашап утырганда да син телефон аша тотып, аларга үй эшләре, заданиялар җибәрә аласың. Димәк, бу бер формасы, балаларга бу ошый, чөнки аларга ул кызык, яңа форма. Алар үзләренең шулай ук, мәсәлән, урамда йөргәндә дә шул заданияны алып, аңа җавап җибәрә алалар. Ни өчен моның өчен минем даже менә фикерем бар, ни өчен вузга килергә кирәк? Әгәр шундый дистанцион форма булса, бу минемчә, әлбәттә инде бу әле 5 еллыкта гына түгел, но киләчәк 10 еллыкта менә шушы укытуның яңа формасы булыр дип әйтәсем килә, дистанцион обучение. Менә монда мин киләчәген күрәм, үзем дә шуңа күрә информатика укытучысы буларак бу формага әзрәк дәресләрне күчерергә тырышам. Киләчәк монда бар, Айдар. Раил, без синең белән әлегә туктап торыйк. Хәзер бергәләп сюжет карап узабыз. Аннан соң, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Раил Шәмсетдинов 1984 елда Татарстан Республикасы Лаиш районы Имәнкискә авылында туа. Кичкенәдән үк иҗат, сәясәт, спорт белән кызыксына. Әлбәттә, аның тормыш бусагаларына анализ ясауны без төп максатыбыз итеп куймадык. Раил белән тирәнрәк аның шәхси битендә таныша аласыз. Интернет аша тоташу юлы www.shamsuddinov.rf. Бүгенге сюжетта без сезнең игътибарга Раилнең мәгълүмат чараларында чыккан җәмгыять дөнья өчен файдалы хезмәтләрен күрсәтеп узарбыз. Ел укытучысы бәйгесе укытучыны укытучы буларак ача торган бәйгеләрнең берсе. Педагогларның иҗади потенциалын ачу, аларның профессиональ осталыгын камилләштерү һәм тәҗрибә уртаклашу максаты белән үткәрелүче әлеге бәйгедә 23 укытучы үзләренең сәләтләрен, осталыкларын күрсәтеп көч сынашалар. Бәйге 3 көн дәвамында 2 этапта үтә. Беренчесе укытучыларның үз-үзләре белән таныштыру, икенчесе үзләренең укыту алымнары белән ачык дәрес күрсәтү. Молодой педагог дигән номинация буенча катнашырга килдем. Заочный тур буенча менә үттем дә инде. Аннары Арчада белгәнлекне булганлыгын белгәч, тагын да сөендем. Минем өчен Арча беренчедән Казанга якын, икенчедән мин монда акцияларда уздырып җөргән кеше, мәктәпләргә дә конкурсларга килгән кеше, шуңа күрә шул юнәлеш белән килдем. Республикабызда үткәрелүче ел укытучысы конкурсы педагогларның иҗади эшчәнлеген үстерүгә һәм инновацион технологиялар белән эшләүне киңрәк яктыртуга юнәлдерелгән. Ел укытучысы конкурсына килгән мөгаллимнәрнең һәркайсы укыту өлкәсендә шактый тәҗрибә туплаган. Мөгаллимнәрнең тырышлыкларына тәҗрибәле жюри бәя бирәчәк. Раил Шәмсетдиновны туган җирнең патриоты дип әйтсәк, хак булыр. Ул авылы Имәнкискә турында да бик күп тапшырулар ясап дөньяга чыгарды. Көнкүреш, ял итү афәте әйләнеп узган пишмакларны чүп-чардан арындыру юнәлешендә дә актив эш алып бара. Спорт өлкәсенә килгәндә, Раил аеруча уен спорт төрләрен үз итә. Һичшиксез, илнең көннең ыгы-зыгыларын узу өчен һәр вакыт хәрәкәттә булырга кирәк. Тыңгысыз кеше булып чыкты безнең тапшыру каһарманы. Шулай да аның максаты бер: илгә файдалы кеше тәрбияләү. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әңгәмәбезне дәвам итәбез. Исегезгә төшереп узам, Раил Шәмсетдинов, педагогия фәннәре кандидаты, Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе. Раил, әлбәттә, безгә бик уңайлы заманнар туры килгәндер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки без яхшы итеп укыдык. Яхшы итеп укыганнан соң безгә көмеш медальләр бирделәр. Күбе безгә шуннан соң без укырга кергән бер стимул бар иде. Бүгенге көндә балалар ЕГЭ дип
аптырыйлар, борчылалар. Менә син үзең дә укытучы буларак бу мәсьәләгә ничегрәк карыйсың? Дөресен әйткәндә, егыга карашым минем теге яхшы дип әйтәсем килә, чөнки бу системага безнең хәзер балаларыбыз да, безнең әти-әниләребез дә ничектер җайлашты. Шуңа күрә менә күп кешеләр әйтәләр, бу егыны алып ташларга, бүтән әйбергә, совет вакытындагы системага күчергә кирәк дип әйтәләр. Минемчә, хәзер менә әти-әниләр дә, балалар да ияләшкәч, бу системага без берничек тә күчә алмыйбыз. Әгәр күчер өчен безгә ниндидер бер альтернатива булырга кирәк. Шуңа күрә минем монда җавабым шундый: хәзерге вакытта альтернатив система юк. Шуңа күрә ЕГЭ системасын хәзер бик яхшы күрсәтә. Моңа теге әйтик, моны отменять итәргә или аңа каршы килергә кирәкмидер дип уйлыйм. Әлбәттә, инде монда балалар менә теге миңа да мөрәҗәгать итәләр, укытучы буларак, шулай ук минем депутатка да мөрәҗәгать итәләр. Менә без куркабыз дип, психологик яктан без бу системага, ЕГЭга аны теге бирергә әзер түгел дип әйтәләр. Менә минем монда җавабым шундый: син мәсәлән правага юлда йөрергә, машинага правага экзамен бирергә син әзерләнәсең бит. Син психологик яктан да экзаменга да әзерләнәсең һәм барып исән-сау матур гына биреп кайтасың. Менә монда да шуңа күрә әзерләнергә кирәк. Әйтик, ЕГЭ килеп җиткәндә генә түгел, анда 11нче классны бетергәндә, 5нче класстан алып син әкрен генә әзерләнергә кирәк. Предметка гына да түгел, психологик яктан. Ничек син класска кереп утырасың? Ничек син язасың бу сорауларга җавабыңны? Син моңа психологик яктан әзер булырга тиеш. Шушы психологик яктан менә психологлар да әйтәләр, әзер булсаң, син җиңелрәк һәм күпкә яхшы билгегә шушы биремне эшләп чыгасың да һәм яхшы билге алып чыгасың. Шуңа күрә бу системага Айдар без җайлашкан, монда менә хәзерге вакытта шушы моментта тотынырга кирәкмидер дип уйлыйм. Дәүләт думасы депутаты да моңа игътибар итә дип әйттең, Раил. Кем икән без аның яхшы беләбез? Ул Фатих Сәүбан улы Сибгатуллин, танылган көрәшче, фән, мәгърифәт юнәлешендә зур эш алып барган кешеләребезнең берсе. Менә син аның кул астында, аның ярдәмчесе булып эшлисең. Әлеге кеше турында без синнән ишетеп китәсе килә. Әлеге кеше турында мин гомумән син регалияларын әйтеп киттең. Мин инде менә хәзер 2 сәгать буе аның казанышларын, аның әйтик исемләрен 1 сәгать буенда әйтә алам. Безгә вакыт та җитмәячәк. Шуңа күрә монысы барсы да теге әйтик интернетта бар. Аны барлык кеше дә Татарстаныбызда гына түгел, Россиядә да бик яхшы беләләр. Мин аның менә үзенчәлекле якларын әйтеп китәсем килә. Менә мин ничә ел университетта укыдым, мәктәптә укыдым. Менә аның белән мин хәзер 4 ел эшлим. Менә шушы 4 ел эчендә аның миңа биргән тәҗрибәсе, аның 4 ел эчендә миңа биргән белеме менә шушы университетлардан күбрәктер дип әйтәсем килә. Чөнки без аның белән аралашып торабыз, ул миңа гел киңәшләрен әйтеп тора, кирәк вакытта әрли дә белә. Менә шундый көчле куллы кеше ул, киңәшләрен әйтеп кешедән куркмаска, әйтик, эштән куркмаска, бөтен эшне дә төгәл итеп эшләргә миңа өйрәтүче ул. Шуңа күрә мин монда аның турында гомумән бик яхшы сүзләр генә әйтәсем килә. Ул менә шушындый көрәшче буларак та миңа тәрбия юнәлеше бирә һәм белем ягыннан да менә бу сәясәт өлкәсендә, белем өлкәсендә миңа тәҗрибәсен биреп тора. Һәм менә аның Алла бирсә безнең 1 майданың туган көне 70 яшь була, Алла бирсә аңа, аның зур юбилее була. Менә фразаттан файдаланып Айдар, синең рөхсәтең белән аны менә шушындый бәйрәме белән, юбилее белән котлап китәсем килә. Аңа исәнлек, саулык телим һәм менә киләчәктә дә аның белән бергә эшләргә һәм иң беренче чиратта менә безнең Татарстаныбызга Фатих Сәүбановичның тагында менә ярдәме, тәҗрибәсе тисен иде дип әйтәсем килә. Менә шулай исәнлектә, саулыкта бергә яшәргә язсын. Yangırların ışını yaratan, seni yaratan, senin Tataristan, korur halkın ışını yaratan. Nadirken, kendinin ışın, Tatar tereğin ışını yaratan. Nadirken, kendinin ışın, Tatar tereğin ışını yaratan.
işini yaratan. Bu kayıların seydaşların için, ilhamların işini yaratan. Dağlarıstan seni yaratan. Beren. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Раил, чираттагы сорау, әлбәттә инде костюмны салган очракта син ойларда буласың. Спорт төрләре белән шөгыльләнәсеңме? Нинди хоббиларың бар? Шул турыда да әйтеп кит әле. Хоббилар дигәндә, ул инде җәй көне бер төрле хобби, кыш көне бер төрле. Җәй көне ул мин инде шабырга яратам, футбол уйнарга яратам. Шулай ук без көллият кысаларында инде волейбол уйныйбыз үзебезнең коллектив белән. Кыш көне ул инде минем горный лыжи дип әйтәбез инде, таудан шую, чаңгыда шую. Менә шушы өлкәләр буенча мин теге хоббины дип саныйм. Әлбәттә инде күп кеше әйтә хобби дип китап укырга дип инде. Менә минем ничектер кичкенәдән ул бик җайланып китмәгән. Китап укырга теге яратмыйм. Ничектер моны үземнең менә теге тойпылышым дип саныйм. Но киләчәктә Алла бирсә, моны да җайлаштырырбыз. Әйтик, ни өчен бу миңа кирәк? Чөнки бу барысы да безнең бит инде Айдар үзең беләсең теге безнең сәламәтлегебез, безнең тормышыбыз, безнең яшәүнең бер теге чарасы дип әйтик инде. Үзе безнең теге көчле булу, матур булуның бер чарасы булып тора. Мин бик сөендем Манзара премиясына синең килеп тамаша кылуыңны. Менә әзрәк төшеләнде дә булыр инде бәлки, ләкин синең фикерне беләсе килә. Тапшыру, шушы чара, премия тапшыру сиңа нинди фикерләр калдырды? Безгә нәрсәләр өстендә эшләргә кирәк? Шул турыда әйтеп китсәң, безгә бик мөһим булыр иде. Манзара дигәндә, мин аны күптәннән карап торам, сине күптән беләм бит инде Айдар, аралашып торабыз. Шуңа күрә бу программага, бу проектка карашу минем бик яхшы, чөнки гомумән барлык әйберләр дә тем более менә безнең Татарстаныбызда булган, әйтик шушындый көрәш чаралары, ул безнең көчлелекне, безнең батырлыкны күрсәтә торган бер чара булып тора. Шуңа күрә менә бу чарага карашым бик яхшы һәм нәрсә өстендә эшләргә кирәк дигәндә, монда инде әйтәсем килә, халыкка менә бу чараны тагында киң масштабта күрсәтергә, халык тагында килсен, үзе килеп карасын һәм әлбәттә инде менә үзенең дә әйтик балаларны тәрбияләгәндә менә шушындый проектлар аша тәрбияләргә тиештер дип әйтәсем килә. Чөнки шушындый программаларны карагач, шушындый көрәшләр карагач, көчле, саф көчле кешеләр күргәннән соң, сәламәт кешеләр күргәннән соң, кеше инде үзенең балаларына да, үзенә дә фикерен үзгәртергә мөмкин. Менә бу шушыны, шуңа күрә менә бу чараның һәр елдан кабатлануына бер формасы булып тора. Шуңа күрә балаларга тәрбия өлкәсендә дә, яшьләргә тәрбия өлкәсендә дә менә шушы синең әйтик программаның, проектның менә өлеше безнең Татарстаныбызда бик зур дип әйтәсем килә. Мондый чаралар әлбәттә күбрәк булсын ие, әйтик көрәш буенча гына түгел, башка спорт чаралары буенча да күбрәк булса, безнең Татарстаныбыз сәламәт ягыннан алдынгы булыр дип әйтәсем килә. Раил, әлбәттә инде планнар турында сорамыйча мөмкин түгел. Киләчәккә планнар, нәрсә эшендә эшләячәксең, нинди юнәлешләрдә юл тотасың? Шунда сөйләп кит. Киләчәккә дигәндә һәрбер кешенең дә ул планы минемчә язылган булырга тиеш. Киләчәккә планнар ул теге стратегик яктан да бик актуаль бит хәзерге вакытта. Син план куйсак, димәк шуның өстендә син эшләячәксең. Шуңа күрә менә яшьләребезгә дә мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. Син 1 елга план төзергә тиеш, шулай ук 5 елга перспективный план төзергә тиеш. Менә шундый планнар төзелгәндә син аларга максатлар куя барып, максатлар өстендә эшләп, шул планга ирешәчәксең. Миңа килгәндә инде әлбәттә планнар ул теге хәзерге вакытта Татарстаныбызда, үземнең илемдә эшләү, чөнки кая тудың, шунда синең кирәгең бар дигән фикер белән яшим мин. Димәк, Татарстанда эшләп, безнең кешеләребезгә, безнең халкыбызга, безнең яшьләребезгә, безнең яшь гаиләләребезгә, гомумән, менә Татарстаныбызда нинди өлкәләр бар, шуларга ярдәм итү. Мин инде үзем, син бәлки беләсездер, сез беләсездер, инде сайлауларда да катнаштым. Менә киләчәктә шушы өлкәдә әлбәттә инде кешеләргә ярдәм итеп, аларга әйтик фикерләрем белән, тәҗрибәм белән, бәлки финанс ягыннан да нинди мероприятиялар уздырып, аларга ярдәм итү өлкәсендә менә киләчәктә эшлисем килә. Шулай ук әлбәттә инде менә мин инде 13 ел укытучы булып эшлим һәм шушы өлкәдә дә укытучы эшен ташламаска дип уйлыйм. Киләчәктә дә шушы өлкәдә безнең укучыларыбызга, Татарстаныбыздагы студентларга менә шушы өлкәдә дә белем бирергә минем теге өметем бик зур һәм тырышлыгым бар. Раил, безгә килеп шулай фикерләреңне уртаклашкан өчен, безгә һәм тамашачыларга юнәлеш биргәнең өчен чын күңелдән рәхмәт.
Бүгінгі собылашып тұрабыз. Исән-имин, уңышлар. Рәхмәт, Айдар, сиңа да шулай менә шушындый актуаль темаларга кешеләр белән очрашып шушындый проект өстендә эшләвең өчен сиңа да бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм әлбәттә инде бу проектның киләчәге булсын иде һәм без үзебезнең Татарстан халкыбызга менә шушындый проектлар аша ярдәм итеп, фикерләребезне урнаштырып, фикерләребезне аларга тәкъдим итеп яшәргә язсын. Киләчәктә тагын да менә шулай матур гына күрешергә язсын безгә. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге без сезнең белән саубуллашабыз. Раил Шәмсетдинов иде бездә кунакта, педагогия фәннәре кандидаты, Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе. Безне киләсе атнада Гонг ТВ каналында 21 сәгатьтә кабаттан карый аласыз. Исән-имин булыгыз.